Барызга да сәлам. Бүген без сезнең белән натураль саннар, аларның язылышы һәм укылышы турында сөйләшәчәкбез. Натураль саннар нәрсә соң ул дигән сорау борчыйдыр сезне. Борчылмагыз, дуслар. Натураль саннар һәммәбезгә дә таныш булган саннарның икенче төрле атамасы гына ул. Ягъни көн күрештә кулланыла торган саннар 1, 2, 3, 4, 5 һәм башкалар натураль саннар була да инде. Кечкенә чактан ук сез санарга өйрәндегез. Хәзер исә зур саннарга кадәр исәпли дә беләсездер. Ә иң зур сан бармы соң? Исәпли башлап, без кайчанда булса туктый алабызмы? Дөрес җавап: әлбәттә юк. Чөнки нинди генә санны алмыйк, без аңарга берне кушып, тагын да зуррак сан ясарга мөмкинбез. 10га берне кушсак, 11, 100гә берне кушкач, 101, миллионга берне кушкач, яңа сан миллионда 1 килеп чыга. Димәк, саннар шиксез күп. Шулай булгач, һәрбер санны ничек итеп дөрес язарга икәнлеген белергә кирәк. Әйдәгез бу сорауда тукталып китик. Саннарны язуның төрле ысуллары борынгыдан билгеле. Мәсәлән, Мисырда саннарны рәсем белән билегәннәр. Сан ни кадәр зур булса, шуның кадәр күбрәк рәсемдә ясарга кирәк булган. Вавилонда исә 60-арлы санау системасы белән эш иткәннәр. Хәзерге вакытта исә без куллана торган система 10-арлы санау системасы ул. Һәм аның киң таралыш табуның төп сәбәбе кешенең ике кулында 10 бармак булу. 10-арлы санау системасы нидән гыйбарәт соң? Әйдәгез моның турында сөйләшеп китик. Иң кечкенә саннар сезгә күптән таныш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бу саннар рәтенә 0-ны да кертик. 0 натураль сан дип исәпләнми, ләкин саннарны язуда ул безгә кирәк булачак. 0 барлык саннардан да алдарак тора, чөнки ул бушлыкны белдерә. 0 берни дә юк дигән сүз. Аннан соң 2 урынлы, ягъни 2 цифрдан торучы саннар китә. 10, 11, 12 һәм башкалар 19, аннары 20, 21, 22, шулай итеп 29га кадәр барып җитәбез. Алга таба 30дан алып 39га кадәр саннар, 40 һәм башкалар. Иң соңгылары булып 90, 91 һәм башкалар 99 дигән саннар китә. Шулай итеп 2 урынлы саннар да бетә, ә безгә яңа зурак саннарны язарга кирәк. Димәк, хәзерге вакытта безгә 2 цифрдан гына түгел, 3 цифрдан туручы саннарны язарга кирәк. Иң кечкенә 3 урынлы сан 100. Аннары 1 урынлы саннарны язган кебек, без соңгы цифрны үзгәртәбез. Шулай итеп 101-дән алып 109га хәтле саннарны барлыкка китерәбез. 9дан соң цифр юк, димәк, безгә икенче цифрны үзгәртергә кирәк, һәм элеккеге кебек килеп чыга, бары тик беренче цифр 1-легә тигез була. 110, 111, 112 һәм башкалар 119, алга таба 120-дән алып 129га кадәрге саннар, һәм 190-дан алып без 199га хәтле саннарны язарга мөмкинбез. Цифрлар кабат бетте, 9дан соң символ куеп булмый, димәк безгә беренче цифрны үзгәртергә кирәк. 199дан соң 200 дигән сан бара, аннары барсы да кабатлана, бары тик беренче цифр белән генә аерма барлыкка килә. Шулай итеп без 200-дан алып 299га кадәрге саннарны язарга мөмкинбез. Аннары беренче урынга 3-не куябыз, аннары 4-не, 5-не һәм шулай итеп беренче цифры 9 булган 3 урынлы саннарга кадәр барып җитәбез. Һәм монда шулай ук без 900-дан алып 999 санына кадәр барып җитәргә мөмкинбез. Биредә безнең кабат тупик, 9дан соң цифр куеп булмый, димәк, шуның белән 3 урынлы саннар да тамам, һәм безгә 4 цифрдан торучы саннарны язарга кирәк. Без 9ларны 0-га әверелдерәбез, ә иң алда 1-не куябыз. Шулай итеп, яңа сан 1000 килеп чыга. Ә шуннан соң барсы да шул ысул буенча кабатлана. Нәтиҗә ясыйк. Саннарны язганда без 0-дан алып 9га кадәрле цифрларны кулланабыз. Башта 1 урынлы саннар китә, аннары 2 урынлы, 3 урынлы һәм башкалар. Шулай итеп 4 урынлы, 5 урынлы, хәтта 100 урынлы саннарны да язарга мөмкин. Теләсә нинди санны ничек язарга икәнлеген сөйләштек, хәзер исә бу саннарны укырга өйрәник. 1 урынлы саннар гадәттәгечә укыла. Бу 1-дән алып 9га кадәрге цифрлар. 2 урынлы саннарның да укылышы сезгә таныш, менә алар экранда күрсәтелгән.
3 урынлы саннарны укыганда, без башта беренче цифрны һәм 100 санын, аннары соңгы 2 цифрдан барлыкка килгән 2 урынлы санның исемен әйтәбез. Мәсәлән, 375, 250, 999. 4 урынлы саннарны укыганда, biz башта беренче цифрны һәм 1000 сүзен, аннары соңгы 3 цифрдан барлыкка килгән 3 урынлы санның исемен әйтәбез. Мәсәлән, 4579, 6881, 2013. Күргәнгезчә, сонда 0 очраса, біз аны укып тормыйбыз. 5 урынлы һәм 6 урынлы саннарны язганда, biz башта саннарны 3 цифр итеп аерабыз, аннары беренче 2 яки 3 цифрны укыйбыз, 1000 сүзен әйтәбез, һәм калган 3 цифрдан туручы 3 урынлы санны әйтәбез. Мәсәлән, 45657, 99001. Кабат бу очракта без нулларны укып тормыйбыз. 6 урынлы саннарны карыйк. 332147, 152863, 609042. Зуррак саннарны укыганда шул ук принцип эшли. Biz башта саннарны 3 цифр итеп өлешләргә аерабыз, ахырдан 1, 2 яки 3 цифр калачак. Әлеге өлешләр класслар дип атала. Шуннан соң без һәрбер класстагы санны укып, классның исемен әйтеп чыгабыз. Мәсәлән, әле карап киткән 609042 санында ахырдагы класс 042, аннан соң 609 санын тәшкил итүче класс бара. Һәрбер классның үз исеме бар. Аларны без санның ахырыннан башлап бирәбез. Иң кечкенә класс берәмлекләр, аларның исеме укылмый. Берәмлекләрдән соң меңнәр классы китә, чөнки без 4, 5, 6 урынлы саннарны укыганда нәкъ менә 1000 сүзен әйтә идек. Ә меңнәрдән соң миллионнар классы бара. Ягъни 7, 8, 9 урынлы саннарны укыганда без нәкъ менә миллион сүзен әйтергә тиеш булабыз. Мисал карап китик. Саннарны 3 цифр итеп классларга бүләбез. Берәмлекләр классы 567, меңнәр классы 234. Алда бер саны кала, димәк ул миллионнар классын тәшкил итә. Шулай итеп, алдыбыздагы сан 1,234,567. Тагын бер мисал карап китик. Кабат саннарны 3 цифр итеп классларга бүләбез. Берәмлекләрдә 005, ягъни 5 саны, чөнки нулларны укымыйбыз. Меңнәрдә 044, ягъни 44 саны. Ә инде 33 миллионнар классын тәшкил итә. Шулай итеп, язылган сан ул 33,44,005. 9 урынлы санны да укып карыйк. Видеоны туктатып карап, үзегез дә укып карарга мөмкинсез. Дөрес җавап 409,711,212. Класслардагы цифрларның да үз исемнәре бар. Алар разрядлар дип атала. Классның соңгы саны берәмлекләр, аннан соңгысы дистәләр, иң алдагысы йөзләр дигән разряд барлыкка китерә. Мәсәлән, әле карап киткән 409,711,212 санының миллионнар классында 400, 0 дистә һәм 9 берәмлек бар. Санда цифрлар арткан сайын класслар да арта, миллионнардан соң теләсә күпме класс булырга мөмкин. Класслар чиксез күп булганга күрә, һәрберсенә исем бирүдә мәгънә юк. Ләкин без миллионнардан соң очрый торган берничә классның исемен әйтеп узыйк. Миллионнардан соң баручы класслар: миллиард, триллион, квадриллион, квинтиллион. Әйдәгез, әлеге класслар катнашкан зур саннарны укып карыйк. Экранда мисал. Санны 3 цифр итеп өлешләргә бүләбез. Күргәнебезчә, соңгы класс берәмлекләр ул 612, аннан соң меңнәр классы 435 бара. Алга таба 096, ягъни 96 бу инде миллионнар классы, һәм калганы 73 безнең өчен яңа булган миллиардлар классы. Димәк, алдыбыздагы сан түбәндәгечә укыла:
73 миллиард 96 миллион 435 мең дә 612. Тагын бер катлаулырак мисалны карап китик. Кабат санны классларга бүләбез. Арттан башлап классларның исемнәрен әйтеп узыйк. 630 берәмлекләр, 405 меңнәр, 392 миллионнар, 964 миллиардлар һәм моңарчы очрамаган класс триллионнар 578 дигән санны үз иченә ала. Шулай итеп, алдыбызда сан ул 578 триллион 964 миллиард 392 миллион 405 мең 630. Бу санны исә үзегез укып карагыз. Дөрес җавап 89 триллион 546 миллиард 738 миллион 956 мең 432. Дәрескә нәтиҗә ясыйк. Бүген без сезнең белән натураль саннар төшенчәсе белән таныштык. Бер-бер артлы саннарны ничек язарга икәнлеген сөйләштек. Теләсә нинди зурлыктагы саннарны укырга ничек кирәк икәнлеген дә карап уздык. Киләсе дәресләрдә без саннар белән эшебезне дәвам итәчәкбез һәм аларны кушарга һәм алырга өйрәнәчәкбез. Бүгенге дәресебез тәмам. Сау булыгыз.